Көрдіңіз мәне, барахолка деген. Барахолка. Бұл мәне, айталар, барахло. Совет шырында бізге әгіл, бізні тәрбиялейлер кинодамы, мәселен, шул барахло деп киім нәрсәні, киім салымны. Ол вақытта болмаса, енді кіші шул яңаны сатып алса, бір бигрәк тә бір модаға кіргенні шатлана енді. Хатта абыйым Одессадағы келіп сөйлеген е. Біздің де Советлар Союзынан бір кіші бара шетелге де турист болып де. Анда де шетелде шәһәрдә де қарайларда. Айтмайм енді милләтін енді, аңлайсыз енді. Аңлайлар енді қайдан келгенні. Қайдан сіз аңладыңыз дейді. Сен де әне де нейлон күлмәк кигәнсең ди. Ул вакытта модаға кірді да бізде нейлон имешли. Ол шетелдә де, мәсәлән, гади менә шушындай табиғи лённы онтып торам инде. Лён мәсәлән шул хлопок инде, пахтамы нәрсә. Шул табиғи материаллардан тігілген ди. Алар ди шетелдә атаклы ди. Хәзер дә мәсәлән инде. Бигрәк тә хәзер мәсәлән. Анда бізде шул нейлон әле комедияда бар, нейлон 100% деген бір тунны қибатқа сатып, бір қолдан көше ол, айтасы келе. Ол кіші бұрын заманда да киім алса, бәйрәмдәгенә киген, қалған уақытта енді ғадигенә киім. Хәзір енді шәһәрдә мәсәлән тіләнсәнсә киіп болмай бит енді. Киінә енді кіші мәсәлән киінә. Мен әлі ауылда есімді бір көрші малайы клубқа шыққанда спортивка киген де, анасы алған енді нәрсе аларға енді уақытта ауылда шул спортивка киген де барған енді шул нәрсәнің башқа киетірген нәрсе. Ол айтасы келе юғары білімлі кішілер, фәнни қызметкерлер алар бір қайшанда шул тігі орысша айтмышли, не напрягались нәрсе киім деп. Нәрсе кисе де, ана ер кіші бигрәк тә мәсәлән ел бойына бір нәрсе киіп берсе де була. Менә хатын қыз енді алар гел. Мен айттым, кибеткә кірсәм, анда эшләпәләр ирләргә ике төсле, берсе қара төсле, берсе соры. Все бітті. Тамам. Расчет окончен. Хатын қызлара дистәләр. Алар мен әні біләм енді бір кішілеріні хатта. Алар енді сумкаларда яңасын алып тұра, яңасын модаға келіміне ашығыш. Тігі бірсі айтқан моданын де алдан де ярты адым алдан барғаншы де, қатта де модадан 2 адым соңырақ бар де. Сол мода деп киімні де алыштырып нетелер енді. Көрдіңіз ме? Айтпайым енді, мен мәселен нешек киінсілер де ол ойламайсың міне нешек киінгенді. Ол міне шул киім астында міне башына шляпа кисен, нинди шляпа кисе де ярый, шляпа астында анда бір нәрсе болсын енді міне ұшытығы черепной компьютер дейлер, черепной коробка дейлер, шунда башында бір нәрсе болсын кішін. Аны нешек киінсе де ол. Мен мәселен сіз білмейм, өзім мен ихтибар етмейм, анаға бек әләнді бәйелер де бермейм. Кіші нешек киінсе де ярый енді. Шуан айтасым келе, әлі уақытында мен мәктепте оқығанда, тігі 3-ші күн бір мәрхум абыйым кішіме кірген Одессада. Шуан айтасы келе, ол өзін міне бір ата-анадан түрлі балалар туыла, біз 8 малай, мәселен, әр қайсымыз түрлі, ол мен бір уақытта мәктептен қайттым да, мен айтам, клеш менде шалбар деп мақтанам. Ол айта, шиста, саф, шиста тұтсаң де, ол қайта яқшырақ болыр еді. Шуан айтасы келе, ол міне бір сөз білән, бірінші сөз білән гіне тек тігі қадақ қаққан шекілі аңыңа қадақ қаға да қоя, шөкіші білән. Шул айтасы келе, міне ол қайсы уақытта бәлкі не. Ғади киінсе де кіші ғади киінсін, тек ол міне бір орысша айталар бит, вкус дейлер, стиль дейлер. Анда да енді ол дұрыс. Тігі қайсы уақытта киінелер. Бір уақытта мен әлі педагогия институтының толай тұрағы янында шығып, шунан тоқталышқа шыққан ем. Шунан бір қыз болды ма, бір анын ахираты, яғни подружкасы. Шунда аптырадым, қарадым да мен айтам, бірсі клоунға шаған, бизәні біткен.
Бірсі попугайға шаған түрлі нәрселер инде, түрлі түсті. Мен әйтем, ярый, кинода ярар, абылай не артық ашырып жібергендер, артық шулай итеп. Ул теге мәсәлән бизәнгәндә дә кайсы вакытта бик күп нитәләр. Ярый нәрсә, берсе әйтәдер миңа. Менә ди мен белән кызыксына башлагач ул теге миңа әйтте. Ул вакытта мин 800 меңме, 700 мең аладырмы газетта эшләгәндә. Ул вакытта 1000 буладыр, миллионга якын. 700 мең. Ул әйтә миңа ай сайын ди 1,5 миллион акча биреп торсаң, кияүгә чыгам сиңа ди. Ул мәсәлән ни әллә ямсыз булдымы, неме? 1 сагатмы шунда күзгә алдыннан 1,5 сагатмы бизәнеп утырадыр. Косметикага, ай сайын 1,5 миллион косметика бирсәң ди миңа ди, мин сиңа кияүгә чыгам ди. Ул значит ни бизәнеп. Әйтәләр бит ул косметика ди, яшь кызларны, өлкәнрәк яшьтә хатынны яшәртә ди, яшь кызларны картайта ди. Шуңа күрә инде ул үзен картайтырга тырышканмы инде. Шуны белмим инде. Әле менә ничә көн генә узды, әле мин аны шундай шаяртып язган идем. Мәсәлән, бер малай күршендәге апа косметикасыз күргәч ди, макияжсыз ди. Баласынан сорый, атасы, күптәнме инде син менә теге була бит фильм ужасов. Күптәнме инде куркмый башладың инде ди. Караңгылыкны фильм ужас ди. Кайчан куркмый башладың? Менә ди күрше апаны ди макияжсыз күргәнем, шуннан соң инде мин куркмый башладым ди. Аны бер ягыннан көлергә була, бер ягыннан ни, мәсәлән, фильм ужасов Японияныкын караган идем мин. Легенда о динозавре түгелме? Шулай караган идем башта. Бу миңа шундый тәэсир итте, тирән мен ничектер куркып, Оренбург янында анда бер ни бар, база отдыха шунда. Дубки дигәнме? Шунда әллә бер атта этажда, әллә берничәгә бүлмәгә бер үзем калдым. Безне теге киномеханик алда барганлар чакырдылар да бүләкләделәр. Шунда нәрсә знак победить соцсоревнование дип. Инде күбесе китеп калды. Мин кино карадым да шунда фильм ужасов. Караңгы, ут сүндергәннәр, этажда бер кеше юк. Менә әйтәм, тәрәзәдә карыйм да хәзер әйтәм, шул теге килеп тишни башласа шул бер аждаһамы куркыта торган нәрсә әйтәм. Шунча искеле. Соңгыдан инде бер кинодан да куркмый башладым. Шул бәлки дөрестер ул. Әгәр дә бер вакытта курксаң, башка куркмыйсың инде. Теге сериалны карыйм, анда мәйдиш. Теге әйтмим инде ничә сериал яшьләр өчен нәрсәдән балачакта курктың дип сорыйлар. Менә шунасын инде суны ирештергәнме, тиргәргәме? Мин уйлап торам, нәрсәдән куркадырым? Иң кичкенә чакта әллә бер 3-4 яшьтә мин кибеткә барам дисә, артыкта зур бер әтәч күршенек мине куып йөридер, мәсәлән. Ул әтәч мине белән инде бер тиг буладыр, мәсәлән, шуны зур әтәч дип тыйладыр ул миңа. Андый булмагандыр инде. Шунда да миңа сикерәдер. Тагы нәрсә инде, бүтән нәрсә, эт дип инде янда буладыр. Эттән алай куркмыйдыр та инде, уйламыйдыр. Менә тагы әйтәсем килә. Кемдер ди караңгыдан курка ди. Юк, ул менә безне балачакта җәйге кухняда торабыз да, инде кунырга аны өлкән дип әйтәләр бездә. Ул каян дисәм, Казакта зур дип атала икән. Бездә өлкән иңгеш югары дәрәҗә старший дип әйтәләр. Анда Казакта өлкән дигән ул зур дигән, зуррак икән. Шуңа күрә өлкәнигә барабыз да инде. Керәбез дә бер үзең мәсәлән, берничә бүлмә каранганда инде шуны шаршауларны тәрәзәгә явып, шунасын ут ягырга кирәк. Шунда бераз караңгы, анда инде әзрәк бераз куркып китәсең инде. Берәү шунда качып кычкырып куйса сиңа, бигрәк тә инде котың очрый мәсәлән. Шул белмәгән нәрсә куркыта инде ул мәсәлән. Шуңа күрә нинди менә бу теге урысча әйтмешлен, мораль. Белемне үстерергә кирәк. Кеше белсә, ул куркмый. Мәсәлән, элек белмәгәннәр ул күкрәгән нәрсәдән, тагы нәрсә. Шунасын теге урысча әйтмешлен, изучили природу явления. Белә башлаганнар, далада бер генә агач булса, аның астына бармагыз, шундый чөнки шунда күкрәп ялт-йылт шунда килеп бәрә дип. Ялт-йылт ул молния. Суга кирмәгез ул вакытта, чөнки проводник бик яхшы ди ул ди. Менә шуны белән тамамласа да була инде. Ярый, рәхмәт, игътибарыгыз өчен сау булыгыз.